Югары Табын авылында гомер итүче Әхмәт Вәлиевка 77 яшь. Ул 1992 елда тормыш иптәше Роза белән Үзбәкстаннан күчеп кайта. Моннан 7 ел элек Әхмәт абыйның күзенә республика хастаханәләренең берсендә операция ясала. Глаукомага ясалган операция уңышсыз була. Әхмәт абый сукырая. Иходага шигам, туалетка йөрим, туда-сюда. Даже бер вакыт мына бу елны инде бу пилканы алдым да уленне шаптым мында ихотада ирип. Нормально, можно яшәргә. Йортта җиһазлар 7 ел дәвамында урыннан күчерелмәгән. Шуңадыр Әхмәт абый өйдә җиңел ориентлаша. Шкафның кайсы почмагында нинди дару төймәсе ятканында, үзенә кирәкле башка әйберләрнең кайда саклануын да белә. Ну, постепенно зрение начарлана башлады. Ну, бик переживали инде, конечно, за это. Операцию ясаттык-та, но у меня хәзер вообще күзләре күрми. Мин ана Аллаһу Тәгаләдән сырын күзләрем ачылсын өчен, рәтләнсен өчен, күрә башласыннар өчен. Намазны укысын, намаздан соң сырысын Аллаһу Тәгаләдән. Аллаға шükür балалар бар әле, балалар кайталар, ярдәм итеп китәләр, менә только кайтып киттеләр, күп эш эшләп киттеләр. А үзем инде кулымнан килгәнчә үзем эшлим, который үзем могу, шуларны үзем эшләп йөрим инде. Кыйммәтле түбәтәй алу мөмкинлеге булса да, Әхмәт абый ерак бабасыннан калган кәләпүшен яратып кия. Күңел күзе белә күрә Әхмәт абый. Район һәм дөнья яңалыклары белән кызыксына. Әхмәт абый 5 вакыт намазны калдырмый, дугалар укып, Аллаһка мөрәҗәгать итә. Бәхетле көннәремне кайтар, күзләрем күрә башласын иде. Бу минем иң зур хыялым ди. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.